Аны кем уйлаган инде, шундай 5 улы җегет армиядан кайткан име, 73 елның май аенда. Озата кайтты. Нәрсә кайтасың? Йөрмә минем арттан мәйдән. Минем җегетем бар мәйдән. Алдадым. Менә кайчан кияүгә чыгасың, шунда китәм. Шулай диде. Гел килде инде, озата килде, шундан сөйләшеп киткәнмендер инде, язмыш. Ана декабрь аенда өйләнештек инде. Инде картишкасы бусы өйләнешкән вакыттагы картишка. Менә бусы тагын. Ул күп сөйләшмәй, бер генә әйтә. Кисеп куя. Бер генә әйтә дә нитеп йөрми инде. Гел бер сүзне такылта берми. Без кара каршы, капма каршы конечно. Барбер яраклашам инде аңар. Менә хәзер 50 ел торабыз инде тагын шулай әле торга ясыны, үзебезнең аякта йөреп, тигез итеп, икебез дә тигез булып, бабай да исән сау торсын әлеме.